Юк дигән әйбер юк. Туқыйм һәр вакыт. Син үзең артист булмыйча, син җитәкче була алмыйсың. Күз куркак, кул эшли дип дөрес әйтәләр бит. Ятсыз ди миңа кайвакыт Фәнис Җиһанша. Син шуны ташлап чыгып киткәнсең. Чөнки ул бит сәхнәдә генә матурлык. Сез аның арткы ягын әз генә белсәгез иде. Менә зыр-зыр әйләнәләр дә, килеп җыгылалар да, шатыр кыйсниләр дә тагын чыгып китәләр сәхнәгә. Ходай Тәгалә башыңна менә булай иттереп үбеп сыйпап китсә, буласың режиссер. Сәхнәдә иң кыска гомер биюченеке. Акча турында сүз каталар икән, шундук сау булыгыз дип. Менә мин кешедә фанатизм күрергә, ничектер тыймлап алырга тиеш. Җитәкче Big Boss Чулпан Закирова. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Татарстанның халык артисты, Казанга нигез салучы, җитәкче һәм режиссер һәм Галиаскар Камал театрының экс-артисткасы. Чулпан Закирова, Чулпан, исәнмесез? Исәнмесез, сәлам барыгызга да. Бүген беренче булып сез безне Химиклар концертлар залына алып килдегез. Ни өчен әлеге урынга? Менә бу минем балачак урыным. Менә бу Химиклар сарае, әйтәләр бит, менә кайсы җирләрдә син кайсы күперләрдән сикереп йөрисең, кайсы урманнарда шау үстең дисәләр, менә нәкъ Химиклар сарайының паркы һәм шуның йорты минем балачак урыным. Химиклар мәдәният сарае Казан оргсинтез заводы хезмәткәрләре өчен 1969 елда ачылып, шундук мәдәни үзәккә әверелгән. Совет чорында мәдәният сарае яшьләрне дә, өлкәннәрне дә берләштергән. Халык монда спорт белән дә шөгыльләнгән, сарайда урнашкан Казанның иң зур китапханәләренең берсендә белемдә туплаган. Ул гына да түгел, мәдәният сараенда кинотеатр, хәтта ЗАГС та булган. Мин монда һәрбер чокырны, һәрбер адымны, һәрбер агачны беләм дип әйтсәм дә була. Димәк, сез монда балачагыгызда төрле түгәрәкләрдә шөгыльләндегез, әйеме? Менә дөрес әйтеп киттең, төрле түгәрәкләрдә. Макрамеда калмады бу Химиклар сараенда, гитарага йөриш, рәсем ясау һәм башкалар. Биюгә мин, менә ничек әйтәләр, ялгыш килеп кергән бала. Иптәш классташ кызым әйдә анда биюгә җыялар, биюгә кереп чыгыйк диләр. Аннары ничек билгеле була, ул бию түгәрәген минем әнинең якын иптәш кызы Камал театрында биюләр куючан Сария Кретова булып чыга. Шунда барып керәбез, язылабыз, мин ничектер теркәлеп калам, күрәмсең биюгә сәләтем булгандыр инде әз генә. Бер ярты елдан соң миңа әни көлдерә инде ул хәлне. Сария апам мине кайдыр очратты да, Рузиюш, син кирип кара инде, кызың әз генә булса да карапты. Кая керим, нишлим? Нинди концертка тагын нәрсә булды? Ничек инде? Менә бит синең кызың бездә биеп йөри инде, кашана бирелеп. Әниләр гастрольдә, әти командировкада. Без монда инде теге авылда шикелле балалар үсәбез. Әни әйтә, "Астагфирулла, белмичә дә калган." Менә шулай итеп биюгә килеп кергән шул булган. Әти әни өчен менә бала үзе шулай итеп йөреп, ниндидер түгәрәкләргә язылып кызыксынган. Әрсезлек булгандыр, күрәмсең. Әни хәзер дә әйтә, ул яктан кызыксыну ягыннан син һәрвакыт ничектер тырыша идең, уку ягыннан да сиңа һәрвакыт яңа бер кызык иде дип шикелле. Бу безнең районыбызның, Мәскәү районыбызның үзәк чыршысы иде кыш көне. Шуның тирәсендә инде күпме чыршы ачылышта эшләгәнебез, кат-кат киенеп, монда кат-кат эштә тулыплар киеп, костюм астыннан безнең аталап кышкы костюмнарыбыз бар иде. Барысы да менә шул мәдәният сараенда узган. Әйтеп китәсем килә, мин нәкъ менә шул ансамбльдә 18 ел биегәнмен. Аннары санап чыгаргач, нәкъ шул коллектив белән без җир шарыннан йөреп чыктык күбесенчә. Әлбәттә, Казан бию ансамбле белән гастрольләр шактый булды, ләкин Америка Кушма Штатларына мин нәкъ менә шул коллектив белән барган идем. Биюгә инде әлбәттә нигез һәм мәхәббәт салучы нәкъ менә Сария апа мәрхүм авыр тифрагы җиңел булсын. Менә сез мәхәббәттә, сәнгатькә дә мәхәббәт менә монда уянды дисез. Ул менә башыннан ук биюгә ничектер шулай итеп якын күрдегезме биюне? Әбидә бик көчле сәләт булган. Аннан әни хәзер дә сөйли, гомер буе сөйли, хәзер дә төшемдә балет биим дип. Әни гомер буе хыялланган, әнинең аякларын күрсәгез. Ой, минем аяклар инде аның янында. Әни шын биюче, классик балетта бии торган сәләтле биюче булыр иде ул. Һәм бу ничектер миңа калса, теге гены дигән әйбер. Табигый рәвештә аны уйлап торырга да кирәкми, ул үз-үзеннән килеп чыга менә.
Әйбәт нигез, коллективта үсү менә мин юкка гына хәзер балалар студиясын алып бармыйм, чөнки ул менә коллективта аралашу, бер-береңә ярдәмчелек, кешене барлау, гастрольләргә йөрү, концертларда кайны ул үзе бер Анда аерым бер тормыш бара шикелле. үзе бер тәрбия. Шуңа күрә мин һәр вакыт әйтәм, бию мәктәбен узган кеше бер кашан да тормышта югалып калмаячак. Мин үзем дә бик күп еллар биюгә йөрдем һәм чыннан да мин биюче булмадым, ләкин ул шул кадәр якты хатирәләр. Әлбәттә. Эстетик яктан, менә кызларны ничек матур иттереп киндергә өйрәтәбез. Аралашырга бездә бит дисциплина ягыннан да бик кырыс. Мәктәптә дә өлгерсен, биюдә дә өлгерсен, тәртипле дә булсын. Бездә дә шундый таләпләр. Әнигез артист кеше, әтигез дә мәдәнияткә якын кеше. Шулай да сез баштан ук ничектер мәдәният юлы белән китмисез, юридик факультетка укырга керәсез. Бу сезнең үзегезнең фикерегез булдымы? Ничек шулай килеп чыкты? Мен сиңа булай дип әйтер идем әле. Әле Марсель абый Сәлимҗанов, Марсель абыйыбыз ул шулай ук баштан юридик факультетны бетергән. Бүгенге адаклы җырчыбыз Айдар Галимов шулай ук юридик факультетын бетергән. Шуңа күрә, беләсеңме, миңа калса, мин аны хәзер дә әйтәм балаларга да, бер төпле уку билеме алырга әлбәттә кирәк. Менә андагы барбер высший математикалар, андагы литература, әдәбиятның күплелеге, менә бөтенесе ул тагын да сине кеше шикелле байыта. Биюче генә булып тормышта тукталып калырга ярамый. Кызыклы фикер. Мин уйлаган идем, сез киресенчә син сәнгать кешесе булырга тиешсең икән. Һичшиксез сәнгать юлыннан барып, бер каяда талпып, борылмаска, юлыңны югалтмаска дигән фикердәдер дип уйлаган идем. Юк. Беләсезме, менә мин һәр вакыт әйтәсем килә, артист сәхнәгә чыга икән, аның эчке дөньяның байлыгы аның белән бергә чыга. Әгәр дә ул укымый икән, аралашмый, кызыксынмый, гомумән развиваться итми, ул шулай ук менә гади күнегүләр ясаучы кеше генә булып кала. Беләсезме? Шуңа күрә һәр вакыт артист эчтәге байлыгын киңәйтергә тиеш. Һәм менә иң беренче мин биючеләрдән дә ел сайын собраниены башлаганда һәр вакыт сорыйм: "Хәзер нинди китап укыйсыз? Җәйкене нинди китаплар укыдыгыз?" дигән укытучы шикелле. Димәк, сез инде үзегез дә үкенмисез юридик факультетка укырга керүегезгә. Үкенү монда дөрес сүз булмас. Мин гомумән тормышымның иң дөрес адымнарының берсе дип саныйм. Мин татар филологиясына җыенып йөридем. Уның беренче класста, чөнки минем бөтен тирәк дусларым шул биюдә дә күбесе татар филологиясына керде. Әти инде татар сәнгате, әдәбияты буенча эшли ул вакытны, милли рухны үстерә. Әни татар театрында гомумән артистлыкка бармасаң, мин бит инде театрда уйный идем. Бөтенесе инде бу бала артист булыр. Марсель Фәрит абый риза курска юлы билгеле шикелле. Марсель абый да әйтә: "Син инде кызый артист була торган кеше идең. Менә бит әрәмиттең үзеңне юридическә китеп көләйде." Белмим, күрәмсең, менә шул һәр вакыт яңалыкка омтылу гадәтем, яңалыкны ачу, кызыксыну гадәтем мине юридик юлга алып кирип киткәндер. Аннары сез режиссурага укырга керәсез, хореография режиссурасына гитска. Ансында инде юридик факультетны битердегез һәм ничек кире уйладыгызмы? Юридик факультетны битереп, прокуратурага эшләргә кереп, следовательның ярдәмчесе эшләп карап, көн бара, төн бара, вакыт бара, аңлаеш ниндер килә башлады. Күрәмсең, бу минем ничектер минем өлкә түгел шикеллерәк дип. Ярый әле Ходай Тәгалә миңа менә шул ГИТИСка юлны күрсәткән. Һәм ул инде минем ачылыш булды. Җыендым да, әзерләндем дә, бер ярты ел әзерләндем ул ГИТИСка керергә. Җиңел булмады, ләкин мин кайвакыт әйтәм бит үземне менә тепловозга шатам, рельсга баскан менә паровозны алып баручы бар бит. Менә мин җыям икән скоростьны менә, әйме теге. Мине тотынырга ярамый, чайкарга ярамый. Мин теге чабам, ана барып җитеп терәлгәнчә, менә мине кыймылдатырга ярамый. Аты рельсыдан чыгып китәргә мөмкин. Галиаскар Камал театры. Казанның иң матур урыннарының берседер. Минем яраткан урыннарның берсе. Чөнки театр менә ул бит бөтен Казанның халкы өчен генә түгел. Бөтен татар халкының ничектер менә йөрәгенең, күңелендә төп менә милләтнең төбе, нигезе һәм нәрсә әйтсәң дә
күңел урыны. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Казанда урнашкан татарларның беренче һөнәри театр коллективы сәйяр нигезендә оештырылган. Татар театрлары арасында әйдәп баручы театр. 1906 елның 22 декабрендә Казанда беренче публик татар спектакле күрсәтелә. Бу дата татарча театрның барлыкка килү датасы дип санала. 1922 елда сәйяр труппасы нигезендә дәүләт театры төзелә. Ул Кызыл Октябрь исемендәге беренче татар дәүләт үрнәк драма театры исемен йөртә башлый. 1926 елда театр академия исеменә лаек була. 1939 елда Галиаскар Камалның 60 еллык юбилее уңае белән театрга аның исеме бирелә. 1986 елның 5 ноябрендә тантаналы рәвештә бүгенге көндә барыбыз да таныш булган театрның яңа бинасы ачыла. Бу урынны ни өчен сайладыгыз дип сорауы сәер булыр инде, шулай да менә әлеге урын турында һәм сезнең тормышыгыз белән аның бәйлелеге турында әзрәк сөйләшеп китик. Кызыклы момент бар, чөнки мин үзем бу бинада үсмәдем. Мин менә нәкъ Камал театрының иске бинасында үстем. Тинчурин Бүгенге театры. көндә Тинчурин театры бинасы. Ул да менә шул хәтле кирәккә якын. Бала чага өчендер инде кызыклы урыннар, ничектер почмаклар бар инде. Бар иде, шунда куышлар уйныйдык. Бөтен менә артистның балалары белән Равил Абышрафиевныкымы, Дания апаның кызы, Фира апаның, Фирая Абберованың малайлары. Бөтенебез менә бер төркем Искәндәр Хайруллин сугышып, дуслашып, кайнашып яшәдек. Ә инде монда менә бу бинага мин сәтишкәч күчтек 88 ел, 87 еллар, дөрес әйтсәм, 14 яшь тулгач мине Фәрит абый Бикчентаев беренче төп рольгә алды. Асылъяр Мирхәдә Фәзинең Асылъяры иде. Мин бит инде бии торам ул вакытны. Асылъяр партиясе ул вокаль партия, анда җырларга кирәк. Фәрит абый, мин бит җырлый белмимдер шикелле иде. Менә сиңа оркестр, менә сиңа баянда укытучы, менә сиңа 3 ай вакыт. Теләсәң нишлә диде. Ничек? Җырлый белмәгән баланы, бәлки ниндидер данныйларым булгандыр инде, мөмкинчелекләр. Шуны 3 айда ачыклап, развивать итеп, теп-тере Фат абый белән оркестр белән Асылъярны башкардык. Уйга кермәслексез. Чөнки менә шул вакыттан мине өйрәттеләр. Юк дигән әйбер юк. Минем һәр вакыт ни була, кара каршылык үзебездә. Конфликт. Биючеләргә әйдәгез менә булай уйнагыз, бер-ике сүз әйтегез дип өйрәтәм дә инде теге артистлык осталыгын чыгарам тегеләрдә. Мин җырчы түгел, мин драма артисты түгел, мин биим генә. Вокал артистларын әйдәгез булайрак иттерәбез. Менә монда биеп алырга кирәк. Мин биюче түгел, мин менә Раилгә генә тотынып башкарам партияларын. Мин гомумән җавап бирәм шулай. Сезнең специальностьгыз артист сәхнәдә. Артист үзенә бию осталыгында, җыр осталыгында, драма артист осталыгын бөтенесен күмәк кертә. Бер гранлы гына булмагыз, мәйтәм, һәр вакыт төрле якны шөгыльләнегез. Ул бит сезнең мөмкинчелекләрегезне аша дип туқыйм һәр вакыт. Һәм бүгенге көндә менә ниһаять спектакльләр башкара башладык. Хәзер музыкаль спектакльләр, алар музыканы да, җырны да, биюне дә берләштерә. Чөнки бүгенге көндә алар шул хәтле кияләште ул ситуацияга. Корале без бит инде хәзер музыкаль артистлар дип үзләрен, музыкаль театр артистлары дип үзләрен тәкъдим итәләр. Ой, атыйлар. Сезнең бер интервьюда да әйткәнегез бар, син үзең артист булмыйча, син җитәкче була алмыйсың дип. Һәм менә монда да ул күрсәтәдер сезне. Менә үзең үткәч бөтен кечкенәдән үк башыннан узгач бөтен секретларын дигәндәй, бөтен структурасын күз куркак, кул эшли дип берсе әйтәләр бит. Кем әйтмешли, башлаган эш беткән эш. Шуңа күрә миңа калса Алынсаң барысында. Дөнья рәхәт. Һәр әйберне тотып карыйсы кирәк. Барысы да килеп чыга алынсаң аңа. Сезнең әнигез Россиянең атказанган артисты, Татарстанның халык артисты Рузия Матыбуллина һәм әнигезнең актриса булуы сезгә зур йогынты ясадымы? Искиткеч байлык, искиткеч тәҗрибә. Үзләре дә шул сәнгать юлында профессиональ кешеләр булгач, аларга шул хәтлек менә шул Казанда кайнау минем белән бергә, минем уңышларыма шатланып, менә нәрсә башкарганымны бөтенесен алар аша үткәрәм, киңәшләшәм. Шул хәтлек кызык бергә күмәк аралашып яшәргә. Искиткеч менә әйтәләр бит, иң
рәхәт вакыт, балалар үсеп килә, эшең тупланган, әти-әниләрең исән. Әгәр дә инде син әти-әниең синең белән бер өлкәдә, бер Казанда кайный икән, анардан да зур бәхет юк. Хәзер сезнең үзегезнең актриса буларак эшләгән вакытыгызны искә алыйк инде. Сез театр баласы, ул андый балалар турында аерым сөйлиләр һәм бөтен артистлар яратып сөйлиләр. Ул әти-әниең театрда эшли икән, син алар белән репетицияларга килеп, шунда уйнап, коридорларда спектакльләрнең репетицияларын карап, ул балалар үзара дуслашып бетеп, аларның анда гомумән аерым тормыш. Нәкъ менә шулай бөтенсе син әйткәнчә, һәрберебез үскәндә әнинең рольләрен үскәч башкарырмын дип өметләнеп үсә. Һәрберебез зәңгәшәлдә уйнарга өметләнәләр. Мин яттан бөтен Диләфрүзгә 4 кияүне белә идем. Ходаема рәхмәтлемен. Иң беренче шул Марсель абыйга рәхмәтле, Фәрит абыйга. Алар мине үскәндә мәктәп баласы буларак, студент буларак 5 рольгә алдылар. Шуның өчесе баш рольләр. Уйлап кара әле син. Гаҗәеп. Менә хәзер миңа кайбер артистлар әйтәләр, Чулпан, кайбер артистлар гомере буенда да аның хәтлек уйный алмый дип. Син анда кичкенә бала, кыз балага шундый ниндидер аванс, өмет биргәннәр икән. Син шуны ятсыз ди миңа кайвакыт Фәнис Ханша. Син шуны ташлап чыгып киткәнсең. Сиңа шуның хәтлек аванс биргәннәр дип. Әни гел искә төшерә ул инде случайлар дөнья. Хәзер балалар бит инде сәхнә артында гел нәрсә булса да кайнаштыралар, китереп чыгаралар. Ул әле иске бинада. Әйтә, парикмахер Галя керде дә, үзе чәчен ясый. Рузияш, анда синең кызың уже спектакль куя ди. Астагфирулла, ник әле спектакль башланмаган, син бер 5 яшьтер идең. Оркестр бит спектакль алдында әз генә шөгыльләнеп утыра. Занавес алдына, теге ярала торган занавес алдына чыккан, монда матур иттереп оркестр уйнап тора икән. Шунда тотырган биргә, зритель утыра, теге керенгә. Миңа кул чаба башлаган. Фото ва оркестрны эләктереп, миңа аккомпанировать итә икән. Дип җөрим икән шул занавес алдына. Әле әйтә, занавесны ничек ачып кулым белән тартып алганымны да хәтерләмим. Менә ул бит син артист булып тусаң, ул кичкенәдән үк күренәдер. Алдына оркестрны уйнатып үземә. Менә каян килгән? Без аны белмибез дә, зрительдән оялу дигән әйберне дә уңайсызлану. Чөнки ул ничектер безгә сеңгән кан белән. Күңелсезләнептер бәлки, исегезгә алмыйсызмы? Бәлки шул актриса юлын сайлыйсы булгандыр дип. Андай уйлар булмадымы? Без ул темага кайвакыт әни белән сөйләшкәнебез бар, аралашканыбыз бар. Юк, күрәмсең, менә беләсеңме, тормыш ничек дөрес шулай үзе сайлый дип әйтәләр бит. Миңа театрга кергән мөмкинчелек биргәннәр. Мин уйнап караганмын. Үземә кирәклесен, теләгәнемне алганмын да. Ничектер, туйынып дөрес әйтмим, дөрес булмас ул. Тукланып, багаж алып, тагын алга киткәнмен. Әни дә хәзер әйтә, Чулпан, шулай дөрес булгандыр мөмкин. Чөнки син тыңгысыз кеше. Сиңа һәрвакыт кайдыр омтылырга кирәк. Яңа әйбер, яңалык кирәк. Син оештыручы күбрәк дә тиңә ошагансың. Безнең 3нче ноктабыз Казан милли мәдәният үзәге. Бүгенге көнне монда библиотека дип беләләр күбесе. Ләкин моңа кадәр монда мәсәлән Казан бию ансамбленең да тарихы башланган. Безнең шыр кешеләре өчен менә бу бина һәм бу майдан зур чаралар күргән майдан. Элек менә Казан шәһәрендә 30 август нәкъ менә шул майданда үткәрелә иде. Монда Рәсәйдән дә артистлар җыела иде, безнең татар эстрада артистлары чыгыш ясый иде. Һәм нәкъ Казан бию ансамбленең тарихы менә шул җирдән башланды. Һәм бүгенге Казан шәһәр филармониясе. 26-27 ел элек Казан милли мәдәният үзәгенең директоры, башлыгы Закир Принадзинурович сәнгать өлкәсендә артистларны бик каты яратканга күрә, үзендә менә шундый филармоническое объединение булдырга карар кылды һәм шул тәкъдим белән мэрыбызга, Казанның башлыгына чыкты. Бу идеяны хуплап алып, башкара башладылар. Һәм менә шул әтием тотынды бөтен Рәсәй буенча, бөтен Татарстан буенча артистлар җыярга. Ул вакытларны бәлки тамашачы белеп тә бетерми. Менә Камал театрының директоры Шамил абый белән, алар бер туган абыйлар, без әйтеп китмәдек. Аның белән бергә
артистларны Башкортстан ягыннан җыя башладылар. Мәсәлән, әйтик, шул ук бүгенге бик билгеле Салават абыебыз, Айдар, Галимовлар, барысы, бөтенесе дә әти белән Шамил абыйның җимешләре безнең эстрадада. Зәйнәп Фәрхәдинова, Зөфәр Билалов, безнең НКЦда эшли башлаган кешеләр. Күпме генә артистлар бездән узды. Бүгенге көндә филармониябызда атаклы Резида Шәрәфиева, Рөстәм Закиров, Рөстәм Асаев, Рөстәм Насыйбуллин, Зиләйлә бездә барлыкка килгән төркем. Һәм әйтеп бетергесез башкалар. Казан милли мәдәният үзәге шуңа күрә безнең иебез, башлангыч ноктабыз, менә терәгебез шикелле булып тора. Һәр вакыт ул безнең өчен күңелдә шундый җылы бина, монда тудык, монда үстек дип тә әйтеп була. Бүгенге филармониянең нигезе нәкъ шуннан. Ә инде конгресста эш итә башлагач әти, бөтен дөнья татарлары монда ала башлады. Һәм ничектер милли мәдәният үзәгебез милләтебезнең үзәгенә әверелә. Казан бию ансамбленең тарихы ялгышмасам 1997 елда башлана. Ләкин сез аның җитәкчесе буларак 2003 елдан билгеле буласыз. Бу нәрсә белән бәйле иде? Казан ансамблен булдырырга ул нәкъ безнең идея, карамакмы, менә әти белән җырып, менә ниндидер профессиональ өлкәдә киңәясе килә дип. Без аның белән һәр вакыт нәрсәдер яңалык эшләргә тырыша идек. Ул вакытны мин бит инде белүгезчә юридик факультетында укып йөрим. Һәм тотындык документлар башкарырга, эзләнергә, Мәскәүгә киттем, менә безнең билгеле ансамбльләргә мөрәҗәгать итеп, оның бит нигезе булырга тиеш, документацион нигезе. Әгәр дә аны башкармасаң, тиктималдан килеп чыкмый ул. Аннары төрле балетмейстерлар эзли башладык. Ә мин ул вакытны ничектер официаль рәвештә эшкә керергә хокукым юк иде. Мин укучы студент идем. Неофициаль рәвештә мин биеп йөри идем анда. Һәм шул бөтен ансамбльне булдыру, җитәкчелек, менә кайнау, барлыкка китерү эш белән шөгыльләнеп йөрдем беренче көннән. Официаль рәвештә мин җитәкчелек булып кабул ителдем. Бары тик Мәскәүгә ГИТИСта укыганда гына. Чөнки җитәкче булыр өчен синең профиль белемең булырга тиеш. Сез ул вакытта яшь кыз, әле студент, һәм шул ук вакытта үз ансамблегызны булдырырга уйлыйсыз. Һәм ансамбль булдыру гына бәлки аны менә түгәрәк буларак күз алдына китерсәң, әлбәттә бүген дә менә яшьләр үзләренә балалар җыялар һәм эшләп баралар. Ләкин үзегез дә әйтәсез, сез башыннан ук теге юридик ягыннан да, балетмейстерлар ягыннан да, репертуар ягыннан да ничектер төптән зур итеп алынгансыз. Менә ул вакытта студент ничек бу эшне башкара алган икән? Әлбәттә, инде әти белән әни зуртырак, әтинең мөмкинчелекләре ярдәмлеге булмаса, ул мөмкин түгел. Ансамбль булдыру, балалар студиясын булдыру, нәкъ менә юридик белем шикелле дөрес адымнарының берсе. Бүгенге көндә күпме балалар үсте ул сәнгатькә карап. Ничек бию сәнгатын профессиональ дәрәҗәдә без аны үстердек, күтәрдек, киңәйттек, географиясын, кешедә ничектер биюгә омтылуны киңәйттек, таныштырдык гомумән. Казан ансамблена эләгергә теләүче артист, ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Менә теге нокталарда да сөйләгән идегез, яхшы биюче генә булу бик аз бугай. Әлбәттә, мин беренче урынга осталыгын куймас идем, тырышлыкны куйыр идем. Чөнки кеше үз өстендә эшли белмәсә, һәр вакыт үзенә максат куя белмәсә, безнең өлкәдә бик авыр. Физик яктан чыдамлык кирәк. Чөнки ул бит сәхнәдә генә матурлык. Сез аның арткы ягын әз генә белсәгез иде. Кай вакыт менә минем дусларым репетиция залына кирип утыралар да, абау, сезнең хезмәт дип менә шундый күзләр белән чыгалар. Менә зыр-зыр әйләнәләр дә, килеп җыгылалар да, әз генә сулыйлар да, нашатырка исниләр дә, тагын чыгып китәләр сәхнәгә. Бу чыннан да артык сүз түгел. Мин ул сезне һәр вакыт көлдереп әйтәм, безгә юкка гына 20 ел бирелмәгәндер. Чөнки безнең физик яктан, мораль яктан да һәм төрле шул ук гаилә кору ягыннан да авырлыклар шактый. Сәхнәдә иң кыска гомер биюченеке. Аннары нишләргә? Монда инде менә нәрсә өчен укырга кушам мин?
кеше дөньяны киңрәк күрсен өчен, югалып калмас өчен. Күбесе балаларга укытырга бара, әлбәттә, бу инде гадәти иң туры юл. Кайберәүләр менә бигәндә эшләгәндә параллель рәвештә бүтән профессиялар алалар. Димәк инде тырышлык дидек, тип сыйфатлары сезнең ансамбльгә эләгер өчен. Шулай ук инде әлбәттә профессиональ белем, димәк профессиональ белем юк икән Казан ансамблена эләгеп булмый. Кызганычка каршы, яки безнең студиядан соң, яки училищелар бетереп төрле шәһәрләрдән киләр. Шуңа күрә без ел сайын минем апрель-май вакытлары училищеларга бару, шалтырату, йөрү, экзаменнарда утыру вакытларым белән уза. Казан белән генә, Татарстан белән генә коллективка кеше җыеп булмый. Бездә Чиләбедән, Төмәннән кызларыбыз бар. Безнең Сибирдән килгән кызларыбыз инде хәзер 20 ел буе эшләп чыктылар. Гомумән, кайсы шәһәрнең Ешкарала, Самар, Ульяновск, Тольяттилар ул инде гадәти хәл. Ондан инде без җыеп кына торабыз күршеләр. География бик киң. Менә Казанда укып белем алучылар күпме? Бездә гомумән менә шул белем бирү дәрәҗәсе никадәр көчле, ансамбльгә эләгерлек Аллага шөкер, әлбәттә, без һәрбер елны үзебезнең училищедан чакырып торабыз, 1-2 кеше килеп тора ел сайын. Сәнгатькә бик күп барышы юк. Шуңа күрә без студиядан училищега бирәбез, аннары алар безгә кайтаралар, шулай бергә дуслашып эшлибез. Менә сезнең студиядан күп балалар керәме училищега һәм мәдәният институтына мәсәлән. Күп бала монда ел сайлыймы? Ел сайын 4-5 бала бара дип. Бу шактый санала. Бүгенге көндә инде меңләгән, йөзләгән бию куелган, никадәр костюм тегелгән. Һәм яңадан велосипед уйлап табып булмый диләр бит. Менә татар биюләрендә халыкка кызыклы итеп ясарга һәм кеше, мәсәлән, сезнең тамашачыгыз кат-кат килсен өчен. Нинди алымнар кулланасыз? Кызыклы сорау. Аңлап сорыйсың, әлбәттә, җиңел түгел. Тамашачыны бүгенге көндә гомумән шаккатырга җиңел түгел. Дөрес әйтәсең, бөтен әйбер безгә хәтлек уйлап табынган инде, ләкин һәрбер оештыручы һәм режиссер үз вкусына җыяр. Әгәр дә менә тоемлап җыя икән, ниндирәк ут, ниндирәк декорация, костюм, монда һәр вакыт бөтен әйбердә менә кайнап катнашам, эзләнәм мең кат, тагын кемнедер чакырам. Менә кай вакыт әйтәләр бит, ник безнең костюмнарны кабатлый алмыйлар? Чөнки безнең костюм өстендә бер генә художник эшләми, анда 5 баш эшли бер костюм өстендә. Анда мин әлбәттә килеп тыгылам инде, художник үзе, технолог, 1-2 биючи кирип чыга обязательно. Тагын безнең бит команда бар, 4 балетмейстерыбыз бар. Аларга күрсәтәм, залга килеп ансамбль белән оралашабыз. Нидә кирип чыга шунда үз 5 тиенен тыгып. Менә шуннан гына күп эзләнгәч кенә ниндидер продукт тәмне килеп чыга ул. Димәк, ниндидер элементлар бергә кушылгач кына. Әйе, шулай ук менә постановка өстендә эшләүме, утны куюмы, костюм җыюмы, декорация һәр вакыт менә күп яклы эзләнгәч, әлбәттә алар бөтенсе минем вкуска эшләнә инде. Менә мин художник, я так вижу дигән шикелле. Үз почерка, бәлки шунсы пока зрительгә әлеге моментта күңеленә ятадыр. Бәлки ниндидер дөрес ноталарга эләгәмдер. Монда бер кем әйтә алмый. Менә тагын бер укытучым әйтә иде Мәскәүдә. Ходай Тәгалә башыңна менә булай иттереп үбеп сыйпап китсә, буласың режиссер. Юк икән, даже не мечтай диде. Шуңа күрә ул ниндидер менә табигый әйбердер. Тоемлау. Тамашачыга да менә режиссерларда чакырабыз Мәскәүдән. Һәрбер режиссерны үзем барыбер әкрен генә алып барам. Кирәкле юлдан. Менә бездән кала үзебезнең тамашачыны менә бер кем алай сизә алмый. Шуңа күрә аларга нәрсә кирәк икән, без инде менә еллар буе менә монда Казанда тумышым белән моннан чыгып монда үскән булганга күрә Камал театрының тамашачысы, күпме ел филармония, бөтен дөнья буйлап йөреп тамашачының сиземлеген бергә туплап, ниндидер нәтиҗә ясап, мин аларны хәзер
Инде үзегез сизәсез. Үзем сизә башладым. Хәзер сез актив рәвештә спектакльләрдә куясыз. Ие. Һәм менә монда спектакльләр кую башлау бу сезнең үзегезнең амбициягыз идеме? Яисә ниндидер инде моны бәлки вакыт таләп иткәндер, бәлки тамашачы таләп итәдер. Миңа калса монда вакытта агылышы, чөнки ул бик популярлашып китте. Мәскәүдә мюзикл стена, мюзикл куялар, анда театр мюзиклы да барлыкка килде. Аннары минем тәҗрибә туплану, Сез моңа инде әзер әзер булып булдыгыз. килдем. Әйе. Һәм инде үземнең шәхси амбицияларым һәм теләкләрем кайсыдыр якка юнәлешкә яна развиваться итәргә кирәк иде. Һәм сез Кыса Юсуф спектаклен әзерлисез. Дөрес Әйе, әйтәмме? хәзерге моментта шуның өстендә эшлибез. Кыса Юсуф буенча Галибызның Юсуф һәм Зөләйха легендасы булачак ул. Бу күбрәк мәхәббәт турында, чөнки ул инде билгеле легендабыз. Менә бүгенге менә яшьләрне дә күбесенчә шуның белән күбрәк таныштырырга кирәк иде. Алар кайберәүләр Кылгали турында ишеткәннәре дә юк. Аларга менә шундый мәхәббәт легендасы аша йөрәкләренә тизрәк барып җитәр дип. Ул биюлегенә булмаячак, бу мюзикл булачак. Монда безнең атаклы артистларыбыз катнаша. Филармониянең составыннан бик матур, тавышлы, профессиональ артистларыбыз. Бер кичкенә генә яңа кертем, Зөләйханың алы чагын мин уйныйм. Әйе, шулай туры килде. Ансы инде аерым мизгелләр. Ноябрьдә күреп булачак. Ноябрьдә, Алла бирсә, ноябрь ахырында 26-лары без өметләнеп торабыз. Барысы да по плану барса. Казан бию ансамбле һәм филармония турында әле минем сорауларым бик күп. Аны инде безнең соңгы 4-нче ноктабызда сөйләшербез. Киттек. Без соңгы 4-нче ноктабызда Һәм без бездә, үзебезнең өебездә, Чулпан мәдәният үзәге янында. Чулпан мәдәният үзәге Казан филармониясының төп концертлар мәйданчыгы һәм берничә иҗат коллективының дислокация урыны. Совет модернизмы архитектур стилендә проектланган Чулпан мәдәни үзәге бинасы 1990 еллар башында төзелә. 2 елдан соң анда шулай ук Чулпан дип исемләнгән кинотеатр ачыла. Әмма икътисади җитешсезлекләр аркасында кинотеатр озак эшләми, тиздән бина төрле оешмаларга арендага бирелә башлый. 1995 елда элекеге Чулпан кинотеатры Казан бию ансамбленең базасы булып торган мәдәни үзәккә үрелә. Шулай анда иҗади кичәләр, концертлар, дискотекалар, балалар бәйрәмнәре, тантаналы чаралар уздырыла башлый. Цикләндерүдән соң 2020 елның 25 декабрендә Чулпан тантаналы рәвештә янәдән ишекләрен ача. менә исеме Чулпан мәдәният үзәге очраклы рәвештә Уйлаган идем, сорарсыңмы, юк дип уйлаган идем, чөнки менә теге ялкау гына сорамый диләрме? Ничек дип әйтим инде? Менә күңелегезгә ничек хуш, шулай уйлагыз, кадерле тамашачым. Барыбер сер булып кала. 27 ел буе менә без ничек беренче көнне ансамбльне барлап, менә шул ишектән кергән идек һәм беренче көннән без шунда Казан милли мәдәният үзәгендә безнең документацион костюмнар базасы булса, нәкъ менә шөгыльләнә торган, күнегүләр ясый торган залларыбыз менә монда иде. Бөтен сез күргән биюләр, спектакльләр менә нәкъ шул зданиедә, бинада барлыкка килә. Һәм хәзер аны искиткеч матур итеп ясадылар. Бу шуннан да менә заманасына туры килә торган, шул вакытта эстетика ягыннан да менә концертлар залына туры килә торган бик матур. Менә үзебезнеке булганга күрә түгел, әйме? Шуннан да, кадерле дуслар, менә кем әле күрмәгән, килмәгән, юрый гына дигән шикелле килеп карагыз әле. Шуның хәтлек җылы, мөлаем, ниндидер менә күңелле бина булып чыкты ул, чынлап та, әйме? Һәм менә нәрсәсе тагын шатландыра, шәһәребезнең үзәгендә генә түгел, менә без хәзер проспект Победада, Җиңү проспектында, һәм менә монда да шәһәрнең үзәге булмаса да шундый матур биналар менә эшләп килә. Аллага шөкер, менә шул рәисебезгә бик зур рәхмәтләр. Менә шәһәр буйлап ничәмә мәдәният йортларын ремонтладылар бит. Без дә шул программага кереп, Аллага шөкер, ниһаять 25 ел буе көтеп ирештек һәм дә менә шул аңа туры килеп без милли мәдәният үзәгеннән дә филармония белән монда күчтек. Шуңа күрә үзебезнең ничектер менә йортыбыз, матур җиребез, шунда килеп үзебезнең кичкенә генә театрыбыз шикелле бар. Ничә ел тарихы булган ансамбльнең менә шулай итеп зур булып үсүе.
сире нәрсәдә икән? Нәкъ менә в нужное время, в нужном месте ачылганы микән? Барыбер бит инде ансамбльләр бик күп. Әле бүгенге көндә ул Алтау, Җидәү, фольклор музыкасы дәүләт ансамбле барлыкка килде, театрлар дәүләт, театрлар төрле районнарда барлыкка килә башлады. Ул вакытта бер генә иде. Һәм ул җыр һәм бию ансамбле иде. Ә чистан бию ансамбле безнең республикабызда юк иде. Шуңа күрә монда туры килгәндер инде төрле әйберләр. Вакыты да, заманасы да, без дә әти белән минем дә шул теләк үсеп җитеп бию коллективын булдыру да һәм башкалар. Әлеге ансамбль тулысынча менә сезнең кулларда гына булса, шәхси бизнес буларак, мәсәлән, менә шәхси ниләр студиялар ачалар бит, мәсәлән, инде балалар өчен. Һәм дәүләт тарафыннан шулай ярдәм ителмәгән булса, бәлки, аның менә уңышы шулай зур булыр иде микән? Юк, әлбәттә, мондый зур сәнгать проектлары хөкүмәтнең ярдәменнән кала башка булдырып булмый. Чөнки анда керемнәр ул бер кашан да бизнес тарафыннан була алмаячак. Сәнгать бит ул тамашачы күңеленә я эше, я юк, һәм аның төп максаты акча эшләү түгел, кешене эчке дөньясын байыттыру, үстерү һәм һичшиксез җәмгыятьне тәрбияләү. Шуңа күрә монда ниндидер акча эшләү турында сүз булырга мөмкин түгел. Һәм менә бүген бит инде ансамбль зур машина кебек эшли. Без бит инде иҗатны ничек күз алдына китерәбез? Илһам килгән вакытта гына, мәсәлән, ничектер үз темпында баручы. Менә ансамбльдә шундый иҗат турында түгел бит хәзер. Ул бит инде хәзер зур эш буларак һәм зур миссия буларак эшли. Беләсеңме, бүгенге көндә ансамбль шунхатлык зур организмга әверелде. Ул менә күп чараларда катнаша, аның шундый күп юнәлешләре бар. Әлбәттә, ул менә зур механизм шикелле тәгәрәп бара. Илһам килгән вакытта гына утырып булмый. Чөнки республиканың, шәһәрнең нинди генә зур чаралары бар. Менә универсиадаларны, ворскисларны әйтеңме, менә хәзер брикслар, алар сез әле тамашачыга күпме күзенә күренмәгән чаралар, ябык чаралар дип. Берсе дә мондый зур биюләрсез узмый. Шуңа күрә безнең көн аралаш чыгышларыбыз, гастрольләребез әле менә бүген дә ансамбль чаллыда әле. Шуңа күрә монда инде утырып кына рәхәтләнеп илһам турында сүз бармый. Һәм шуны әйтәсем килә, ансамбль бит ул бер мин генә түгел. Ул зур тулаем команда. Ничә инде менә беренче көннән үк 27 ел буе минем остазым, балет артисты Фәнис Исмагилов ул баш балетмейстер булып эшли. Илдар Хамидуллин безнең госансамбльдән чыккан биючебез, Мәскәүдән әйләнеп кайтты. Ярты программа Илдарныкы булса, яртысы минеке, яртысы Фәниснеке. Әле истәмә килә торган балетмейстер. Шуның өстенә эшләп үскән репетиторларыбыз эшли. Хәзерге директорыбыз да ансамбль үзебезнең биючеләр арасында монда тулаем зур команда. Ләкин зур уңыш бу чиракта менә кемне атап киттем, бөтенесе ансамбльдә беренче көннән үк үскән кешеләр, йөрәге белән, күңеле белән ансамбль өчен җан атып ята торган фанатлар. Менә мин яратам сүзне. Кеше төрле мәгънәдә аңлыйдыр. Ләкин мин иң беренче ансамбльгә ничек сайлый дисәңме, менә мин кешедә фанатизм күрергә, ничектер тыймлап алырга тиеш. Беренче киләләр икән артистлар, иң беренче мәйтәм, миңа акча турында сүз каталар икән, шундук сау булыгыз дим. Җитәкче Big Boss Чулпан Закирова. Менә гади хатын-кыз булырга өлгерә микән? Идә ишләрен карап, сезнең бит әле кызларыгыз да үсеп килә. Һаманнар гап-гади ял көне сериал карау, мәсәлән. Менә андыйны сез күз алдыгызга китерә аласызмы, андый белән шөгыльләнәсезме? Кино карау минем өчен зур бәхет. Кызлар үз янымда. Кайсысы бии, кайсысы җырлый, кайсысы спектакльләрдә катнаша, менә кичнә Зәңгәршәлдә үстегез, алар да шулай сезнең янда. Менә калса үссеннәр шунда кайнап. Концертлар залында. Күрсеннәр, ишетсеннәр, һәр хәлдә татар теле сеңдерсеннәр, татар сәнгате белән танышсыннар. Сәнгатьтә үскән бала ул ачылу булмый, ниндидер эчкерсезрәк була, матурлыкта үссеннәр. Һәм инде безнең соңгы бирә торган сораубыз, сезнең тормыш девизыгыз нинди? Менә мин алга дигән сүзне яратам. Һәм безнең җитәкчебез әйтмешли, татарда артка дигән сүз юк. Если что, мы разворачиваемся и алга.
Һәм шундый матур мизгелдә тапшыруыбызны тәмамлыйбыз, ләкин әле безнең бер мөһим миссиябыз бар. Без тамашачыларыбызга бүләк качырабыз. Мин менә шундыйрак бүләк әзерләп куйдым. Үзем милли рухта үскән бала буларак, мин шундый милли узырлар белән ясаган әйберләр яратам. Һәр вакыт Искиткеч кемдер матур. килә, миңа бүләк итә. Менә акчаларыгыз күпләп торсын өчен шундый матур кешелекләрегездә саклап йөрегез. Һәм бу әле бөтенесе дә түгел, дуслар. Бүген бик зур үзем алып китәсе килгән бүләк. Һәм әлбәттә инде чакырулар безнең Чулпан мәдәният үзәгенә, ләкин аерым чарага түгел, ә менә монда гомумән язып куйдым. На предъявителя любое мероприятие дип. Менә шул чакыру белән монсы да 2 кешелек, монсы да 2 кешелек, 4 кешелек, 4 урынлык пригласительный каздырам. Нәкъ менә Чулпан мәдәният үзәгенә кассага килеп шуны күрсәтәсез дә. Безнең программада, афишаларда булган менә любой чарага сайлап аласыз, сезгә урыннар язып бирәчәкләр. Җаныгыз теләгән чарага сез урыннарны үзегез сайлап аласыз. Искиткеч, әйдәгез хәзер качырыйк. Шулай иттереп, матур бүләкләремне, теләкләрем белән сезне чарада көтеп калабыз. Әлбәттә килеп, безнең Чулпан мәдәният үзәге янында фотога төшеп, миңа шәхсән үземә зинһар өчен җибәрегез, рәхмәт сезгә. Менә килдем, карадым һәм үзегезнең теләкләрегезне белдерегез. Чыннан да безгә дә фотога җибәрегез. Безгә бик кызыклы кем Чыннан да табар икән кем табар икән? Безнең менә монда төп керү ишеге. Һәм ишектән сул якта безнең клумбалар үсеп тора. Һәм шул клумбаларга без бүләгебезне качырабыз. Киттек? Бер кем күрмәде ахыр. Чулпан Ринатовна, сезгә әлеге әңгәмә өчен зур рәхмәт. Без бүген 3 сәгать диярлек бергә үткәрдек һәм шундый тыгыз вакытта безнең сорауларга җавап биргәнегез өчен, безгә вакыт тапканыгыз өчен зур итеп рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Талия, мин сиңа шуны әйтәсем килә. Синең менә шул шыңлыган һөнәреңә, менә шул хәтлек актив күңелең белән эшләгән өчен синең проектың шуңа күрә танылып бара. Кеше яратып карый. Сиңа зур уңышлар, барсы да әйбәт булсын. Сәнгатькә бергә хезмәт итегәйме?